Календарда яңа елның тәүге айы да тәмамлану алдында. Беренче карашка язгы басуда эшкә керешәсе көннәр әллә кайда еракта сыман. Ләкин әзерлек фронтындагы мәшәкатьләр белән тәүге бразнага төшкән көн җиткәне сизелми дә кала. Район хуҗалыкларында язгы кыр эшләренә катнашасы техникаларның ремонты дәвам итә. Мир җәмгыятендә дә тимер көчләрне карау төзәтү мизгеле. Эш 3 звенода алып барыла. Әйткәндәй, чәчүнең ныклы көчләре тырмалар яңа елга тиклем 30 дәнә күләмендә төзекләнгән. Карабаш бригадасында машина-трактор паркы мөдире Филус Мустафин җитәкчелегендә КАМАЗ ЗИЛ автомашиналары карала. Бу эшкә хезмәткәрләр Әдип Шамратов, Фәйләс Шакиров, Илгиз Халиков, Рамил Агадуллин, Радик Гафаров, Илгиз Галиуллин, Рафик Халяпов җәлеп ителгән. Хуҗалык узган ел чәчү 2021-не күз уңында тотып, техник базасында яңарткан. Өр-яңа 2 трактор, 4 культиватор, 1 чәчү комплексы алынган. Хуҗалык машина-трактор паркында техника ремонты эшләре графикка ярашлы бара. Эшләр сыйфат белән башкарыла. Димәк, язгы басуда техника төзексезлегенә бәйле эш тоткарлануына юл куелмаячагына ышаныч бүгеннән үк күренеп тора. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.